Бүгін жымға 18 ноябрь эфирда Саба Доконлары телевидениесі. Атны информацион программасы студиясында сізні мен Раиля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңелік, ең мөхимдері турында қысқаша. Ил табының байытушы ир оңғанларыбыз сәхнә түрінде. Районда оңыш бәйрәмі узды. Ир бала сенекі, еңелік илнікі. Районда күзгі шақырылыш егітлері армия сафларына кетті. Матур ғайлә ил тұтқасы. Яңа Мишән ауылынан Зариповлар ғайләсі ауылының келешегін қойғыртып яши. Хәзер барсы турында да толырақ Татарстан Республикасы дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министры Айрат Хайруллин эш сәфәре белән Саба муниципаль районына килде. Ул Саба Дуканнары телерадио компаниясындагы эш шартлары белән танышты, биредә булган яңарту эшләренә югары бәясен әйтте. Аннары Айрат Ринат улы Сабантуй күңел ачу комплексының зур залында интернет технологияләр белән бәйле министрлыклар, оешма, ведомство вәкилләре, предприятие җитәкчеләре, IT белгечләр белән очрашу үткәрде. Рәсми затны районыбыз башлыгы Рәис Минниханов озатып йөрде. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Кичә район мәдәният йортында ил табының байытучы, иң кадерле ризык икмәк үстерүче фидакар җир кешеләрен, игенчеләрне хөрмәтләделәр. Авыл хуҗалыгы тармагында барлыгы 2000-нән артык хезмәткәр эшли. Районыбызның һәм аның карамагындагы барлык мәйданнардан зур уңыш, 115 мең тонна икмәк җыеп алынган. Игенче механизаторларда, терлекчеләрдә ел күрсәткечләре буенча быел яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Бәйрәмнән Гөлназ Гатаулина хәбәре. 2022 елның кыр эшләренә йомгак ясар вакытта җитте. Зур көч һәм җаваплылык белән игеннәр җыеп алынып, амбарларга урнаштырылды. Бу исә елның иминлеге, халыкның туклыгы дигән сүз. Районыбыз игенче механизаторлары үз хезмәтләрендә уңган булган ир-егетләр ел дәвамында башкарган хезмәтләренә бигрәк тә иртә яздан алып кара көзгә кадәр җир эшләрендә катнашып ирешкән уңышларын барлый. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин чыгышында игенчеләрнең куйган хезмәтенә зур бәя бирде. Үстерелгән игеннең уңыш чыгышы быелгы урак кампаниясында 38,5 центнер тәшкил иткән. Җыеп алынган уңыш тулысы белән терлекчелек продукциясе җитештерүгә тотыла дип белдерде ул. Күп төрле программаларны тормышка ашыру, реконструкция эшләрен, кадрлар мәсьәләсен хәл итүдә эшне дәвам итү хакында да сөйләде. Район кырларында уртача 38,5 центнер уңыш җыйнап алынды. Әминде шиттәге җирләрне исәп алсак, аренда калган күрше районнардагы 115 мең тонна ашлык җыйнап алынды. Безнең монда күрсәткечкә ирешкән юк иде әле. Инде хуҗалыкларга килгәндә, Мөхәммәд Шәңкәрстән фирма хуҗалыгы 59 центнер уңыш җыйнап ала алды. Бу инде безнең шулай бик зур күрсәткеч безнең туфраклар өчен, чөнки районыбыздагы җирләрнең уңдырышлыгы республикада иң түбәне. Шуны исәпкә алып инде безгә һәрвакыт игенчеләребезгә, белгечләребезгә туфрак белән, җир белән яхшы эшләргә, ашамаларны җитәрлек итеп, тиешле күләмдә кертергә тиешле һәм үз вакытында бөтен эшләрне үз вакытында башкарып чыгарга тиешле. Бу эшләрне без ел дәвамында контрольләтеп, бергә уңышларны башкарып чыгалдык. Исән-имин механизаторларыбыз да хәвеф хәтәрсез эшләрне төгәлли алдылар. Һәм инде без аларның һәрбарсына бүгенге көндә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Тырыш хезмәтләр өчен авыл хуҗалыгы тармагында безнең бүгенге көндә 2000-нән артык хезмәткәр эшли. Алар инде менә мин чыгышымда әйтеп киттем, ир-егетләр күбелешен тәшкил итә. Быелгы ситуациядә инде военкомат мобилизация линиясе буенча безнең 41 кешегә повестка бирелгән иде. Һәм инде шуларның 21 бүгенге көндә хәрби хезмәттә. Без инде аларга гаиләләренә, үзләренә матди мораль яктан ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм инде бу хуҗалыклар тарафыннан бу аларның гаиләләренә аларга 2 айлык хезмәт күләмендә матди ярдәм дә күрсәтелде. Саба районы республиканың төньяк өлешендә урнашса да җир эшкәртүдә, Татарстанның агросәнәгать комплексы үсешен тәэмин итүдә дә үрнәк итеп куярлык дип белдерде Татарстан авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров. Шулай ук аның сүзләренчә, республика быел үз халкын тәэмин итәрлек мул уңыш алуга да иреште. Без быелны 5 миллион артык икмәк суктык. 1 миллион 600 тирәсе без шикәр шигендер җыярга тиеш быелны. Гамбагышлар, бәрәңге безнең 800 мең тоннасы тирәсе җыелды. Үзебезнең республикага кирәклек, республика потребностен без үзебез бөтен продуктлар буенча каплыйбыз. Чынлап та мондай
зор оңышларга ирешергә безнең шул менә район хуҗалыклары, авыл хуҗалыгы предприятиеләр бик күп тырышты. Быелны удобрениедә бик күп кертелде. Быелны техникада хайранлык алынды. Менә бөтен шул керткән инвестициялар аркасында авыл хуҗалыгы тармагы буенча быелны шундый яхшы уңышлар булды дип әйтәсе килә. Без бүген Саба районында хәзер карас авыл хуҗалыгы бәйрәмендә катнашабыз. Саба районы безнең терлек буенча гына 20% артык белән сөтне савып баралар. Район башлыгы Рәис Миннеханов районыбыз игенчеләренең хезмәте белән горурлануын белдерде. Тормышыбыз туклыга, аларның фидакар хезмәте диде ул. Мин бик зур рәхмәтле бүген авыл хуҗалыгында хезмәт итүчеләргә. Аларның бәйләп тә бетереп булмый, дөрес. Бүген аларның табышлары анда эшләгән аркасында күп түгел, но аларның менә шушы тырышлыгы, намыслары белән эшләгән аркасында безнең тамагыбыз тук. Но шул вакытта терлекчелекне алсак та, игенчеләрдән башка терлекчелек юк. Шуның өчен бүген азык әзерләнмәсә, безнең малларыбыз тук булмаса, безнең сөтебез дә, итебез дә булмый. Шуның өчен ин кадерле, инде мин яңадан әйтәм, о безнең киләчәк буын балаларыбыз, но булар бөтенесе булсын өчен инде бүген атырышлары булып, шушы игенчелегебез матур барса, безнең тамагыбыз тук була. Шуның өчен аларга хезмәтләре өчен бик зур рәхмәт. Алдынгыларны тәбрикләү Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына лаек булучы хезмәт ияләреннән башланды. Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә 12 ел дәверендә агроном вазифасын башкаручы Рамил Шаймарданов министрлыкның мактау грамотасы иясе. Быел игенчелектә уңышлы ел булды диде ул. Без үзебез өчен рекордлы уңыш җыеп алдык, 40 центнердан артык. Шулай ук телге азыкларын бик күп мулдан әзерләдек. Яздан башлап күзгә кадәр хезмәтләрен куйган бөтен игенче механизаторларга зур рәхмәтләремне әйтәм. Алдагы елларда да шулай бергә авыртмыйча сау сәламәт булып эшләргә язсын. Һәм шулай ук безнең эшебезне зурлап хөрмәтләгән өчен җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Хәлим Касимов авыл хуҗалыгына гомерен багышлаган кеше. Аның хезмәт стажы 33 ел. Соңгы 10 елда Юлба җәмгыятенең Килдебәк бригадасын җитәкли. Шул ук вакытта агроном вазифасында үти. Ул да министрлыкның мактау грамотасын алды. Барлыгы 5000 тоннадан артык икмәк җыеп алдык хуҗалыкта. Бу инде гектарыннан 36. Ситнер дигән сүз һәр гектардан хезмәтенә күрә икмәге дә булды. Ел бик әйбәт килде инде безнең игенчеләр өчен, бар да әйбәт булды. Проблемалар буенча төрле чак була инде, эш вакытында төрлесе булып тора. Ну без инде Саба белән берлектә, шулай ук Юлбат хуҗалыгы белән берлектә эшлибез. Шуңа күрә инде хәтле кыенлыклар тумый дип әйтергә була. Шул бергә эшлибез. Эшләгән чакта инде быел инде механизаторларыбызга да бик тырыш хезмәт итәләр, механизаторларыбыз, шоферларыбыз да инде быел Аллага шөкер икмәкләр дә мул булды, терлек азыгында мул кадерле алдык. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы районда иң күп икмәк алучы. 1 гектардан уңыш чыгышы аларда 59 центнер тәшкил иткән. Ел сайын техника паркында яңартып торалар. Хуҗалык агрономы Данил Сайфуллин бирегә 11 ел элек яшь агроном булып кайта. Бүгенге көнгәчә үзенең белемнәрен кулланып уңышларга ирешеп эшли. Ул да министрлык мактау грамотасы белән бүләкләнде. Мин кичкәннән авыл хуҗалыгына тартылдым. Әтием тракторист иде. Кичкәнә вакытта тракторга утырып бергәләдек. Шуңа күңел тарткандыр инде авыл хуҗалыгына. Ел сайын төрле техникалар алабыз, яңа техникалар алына. Яңа комбайн алынды тоже 22 елда. 3 комбайн эшләдек. Өчесе дә акрыс, 2 КАМАЗ андыр табакларына ташып торды. 3 кызыйд эшләп торды. 20 көндә, 25 көндә уборканы уңышлы тәмамладык. Бу форсаттан файдаланып, үзебезнең җитәкчегә Зөфәр Җанатовичка рәхмәтне әйтәбез килә. Без һәм үзебезнең коллективка без бердәм киңәшләшә эшләп кенә шушындый уңышларга ирештек. Алга таба сәхнәгә Саба муниципаль районы мактау грамотасы һәм район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнүчеләр күтәрелде. Бу ел район башлыгы карары нигезендә ярыш шартларын арттырып үтәгән алдынгы комбайнчыларны, шоферларны да тәбрикләделәр. Курсабаш җәмгыяте комбайнчысы Динар Акбаров Тукана комбайнында 26 меңгә якын центнер ашлык суктырган. Үзем 20 меңнән артык уңыш җыеп алдым. Мин беренче эшне әти белән Нива комбайндан башлаган инде. Кичкенә вакыттан шул
комбайн тиресінде бұтал беріп, шул комбайнға тартқандан жер ішіне нары тонда ердім, помощник болып. Бірінші жылдан соң шул Туканы комбайны берділер енді. Шул жерге тартқандан көресіңіз көбірек. Шул өз ішіңе яратып башқарсаң, бүтін сөйлеп барып шыға кірінген. Иң өлкән комбайнчыны да билгеләп үттеләр. Ул сатыш бүлекчәсеннән Әхтәм абыйсын Гатулин. Бүген аңа 66 яшь. Дон 1500 комбайнында бу сезонда ул 11306 центнер ашлык суктырган. Терлек азыгы әзерләүдә катнашкан механизаторлар, яшел масса ташучы шоферлары, синаж һәм силоска яшел масса туратып тияүчеләрне, үз йөрешле ургычлар, тагылма үлән чапкычлар белән үлән чабучылар, салам, печән преслаучылар, җир эшкәртүчеләрне, ашлык чистарту һәм ашлык киптерү агрегатларында эшләүче операторларны, Катнаш азык заводы белгечләрен, пешекчеләрне тәбрикләделәр. Хезмәтләрен хөрмәтләп, аларга премияләр тапшырылды. Гомерләрен авыл хуҗалыгына багышлап үз вакытында яхшы хезмәт куйган ветераннар бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары булды. Юлбат авылыннан Наил Абыйгалиев 44 ел шушы тармакта эшләгән. От җигүдә, грузчиктә бер эш калмады. Армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң 2 ел шофер булып эшләдем. Аннан 6 ел комплекс бригадир булып эшләдем. Ondan 15 yıl parti uyuşma sekreteri bulup işledim. Ondan yangadan 7 yıl pensiyaya çıkan yangadan bir kere bulup işledim. Laytıp, ömür basımıza uzayıp aytırga olaydı. Kadir kuk bile jir arası künleşip duram Kadir günüge. Kadir bitinde biz ulu yaşta sabah tağlarından bir yılda Allah'a şükür iterler kupmu 13 yıldı. Biz zamanında 20 sitler 13 bulsa hektarını şotlanadır. Onun zamanı ikinciydi. Kadir Allah'a şükür indi. Nu bulğana kanaqatlanıp, indi Xudaydan yana uğuşlar sorab, tırışıp işlerge, indi işlerge. Mine bugünkü beyramga kelgende de mexanizatorlar Allah'a şükür bütün esimi, köngüller şat. Kırda işler bitken, şotlanıdan başka nerse var. Yemine ülken yaşta bulsam da yeşerip gittim. Bunda şakırganlarına rahmet. Şükür, jir işine tartılgan яшьләребез дә ел сайын эшче кадрларны тулыландырып тора. Аларга киләчәктә зур өмет белдерәбез дип билгеләп үтте район башлыгы. Бәйрәмдә урып җыю чорында тыгыз элемтәдә булган партнерлар да лаеклы эшләгән хезмәткәрләргә бүләкләрен тапшырдылар. Тантанадан соң хезмәт ияләре Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов концерттан карап ял итте. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек үк кадерле. Тормышыбыз ничек кенә үзгәрмәсен, ничә ат көчле техникалар килеп кермәсен, ат җене кагылган кешеләребез бар әле. Шуларның берсе Мәртин авылында яшәүче, озакламый 90 яшын тутыручы Инсафетдин бабай Шәмсетдинов. Biz келгәндә Йолдыз кушаматлы ат тыныш кына оранда йөреп тора иде. Ләкин уяулыгы үзе белән булган. Камераны эшкә кушкалаганчы ораннан чыгып та качты. Атның хуҗасы Инсафетдин бабайга ат җыны кагылган дисәк тә була. Кичкенәдән атлар арасында кайнашып үсә ул. Бу аның 5нче аты. Сугышка киткән чук, әти бригадир. Мин аның атын җырактан туктар белән каныш шуны оп кайтадырым. Шуңа итәдерим. Аннан арбага утырып барып, ул җыйылышына китә. Min atını arbağa basam da köt çekirtip çaptırıp yürüyüm. Şundan beri at bile zor. Ondan indi illençi yıllarda at kara kanışıya koydular. Böyle gerekine. Okumadım yine okumadım. 4. klas katlıkını okudum. Şundan at kara koydular. Şundan beri at bile işlevde işlev. At karağında bir ağır diye. Remadi baba şimdi tırganiye. Küteremiz. Ne balonlarga. Ezrek porar bilmişsiniz mi? Ölmüşü kalanlara. İtteyip beretağın yemedi yapayım. Инсафетдин бабай атны акыл иясенә тиңли. Ул ышанычлы дусты да, тынычландыручы да. Бүтән транспорт түрендә алыштырыла. Һәр эштә алыштыргысыз ярдәмче. Атның акыллыгын, атның тырышлыгын мин үзем беләм. Ат белән бакчаны сукалыйлар, тырмалыйлар. Ат белән чәчәләр, уралар, сугалар. Ат белән итеп тапшыралар. Bütün uңа хатыннардан уңган ул ат. Bütün эшне белә, bütün эш бар эшне ат шуңар күрә бик кадерле хайван. Бик яратам шуңар күрә. Ат белән бик дус. Өмер буе ат белән яшәдек. Машина да алмадым, мотоцикл да алмадым. Бер велосипед алып туздырганым белән. Bütün эш йөрүдән булды. Бригада булып эшләдем, фермада, трактор бригадасының учетчигидә. Kişiler yüreğini üçüyorsa gülceyi uçuruyorlar oldu. Öyle şu at
колхоз ат бирәдер, шуңа утырып сап китәдер. Ул кайтып китә. Мин җилүчәргә кирип киткәч, өлеп кайтыра калганнар тагы. Шулай җилүчәреп атның кадерен белдем инде. Хәзер атның авылдагы роле шул кадәр үзгәрде ки, авылда ат күрсәң ах итәсең. Атка гаҗәпләнеп карый торган заманга җиттек. Атның дәрәҗәсе хәзер күтәрелә бара. Инсафетдин бабайның кызы Гүзәлия апаның да атларга бәйле хатирәләре бик күп булып чыкты. Бала чакта безне әти арбага утыртып, ат белән һәр вакыт менә аңа атка утырып китәр өчен хыялланадыр инде. Аңа атка утырып бару кибет янына хәтлеме, фермага хәтлеме атка утырып бару безнең өчен улы бәйрәмие. Шу әтинең эштән кайтканын көтеп торабыз да, ул ашаганнан соң чыгып җыйналышып, чыгып арбага төяләбез. Монда күрше кызлары да, без монда бик күп бала чакта. Шул аннан соң берсендә бер вакыт ат белән без фермага хәтлемендек, сеңнем Кадрия белән икәү генә ик. Без инде фермадан җыяу төшәргә тиеш булабыз. Инде фермада әтинең эше биткәнче көтеп тора алмыйбыз бит. Икебез буран көне төшәргә чыктык, каршыбызга ыжгырып бер ат килә. Шундый курыктык, һәм мин улрак бала булгач үрмәләп юлның кырыена чыктым. Сеңнем Кадрия юлгадан чыга алмыйча калды. Хәзер фермадагы апалар кычкыралар, инде битте баланы тапты дип. Ходай рәхмәте, ыжгырып килгән ат бала янына килеп җитүгә шып итеп туктады. Башындагы шәленнән байып тешләп алып кырыга алып куйды. Шуннан үзе китеп барды. Менә атның акыллылыгын әти дә сөйләгәнен чыгып әйтәм инде. Атның акыллылыгын шул вакытта белеп калдым мин. Ат шул хәтле акыллы хайван икән әйтәм. Мәртин авылында яшәүче Шәмсетдиновлар төп нигез җылысын саклап, туганлыкны хаклап бик матур гомер кичерәләр. Инсафетдин бабайның төп ярдәмчеләре улы Илсур, килене Җәмилә. Һәр эшне бергәләшеп башкаралар. Авыл җире булгач ат белән эшли торган эшләрдә шактый. Җәмилә дә элекке елларда ат белән эшкә йөргән. Эшкә барып җиткәч, атның дилбегәсен бәйли идем дә, авыл юлына каратып бастыргач, ул үзе кайтып китә иде ди. Дөрес, Инсафетдин бабай олы яшьтә булгач, балалары бер ара атны битрикмәлләр дип тә уйлаганнар. Аттан башка булмыйын дип асрау түгел, әтигә бер юаныш булсын дип асрау. Менә әйтте бит ул, бер атыбыз кулынды алмыйча үлде дип. Шул вакытта инде әтинең яше хайран олы ул вакытта 70ләр тирәсендә булгандыр. Ат кулынды алмады, атны суярга мәҗбүр булдык. Әтигә инде әйтәбез, әти, бүтән ат алып тормыйк инде, син олы яшьтә кеше, ат белән мәшәкатьлән алмыйсың дип. Шуннан юк, алабыз булгач алабыз диде ул. Мин дә аннан соң уйладым да әйтәм, әз булса аңа кыймылтарга, хәрәкәтләнергә бер сәбәп бит бу. Туктале, әтинең сүзен тыңлыйк дип, аңа шул әнә тыякларыннан алып кайттык инде атны. Ул шул хәтле менә ат янына чыгып кергәннән соң үзендә шул хәтле энергия тоямы, рәхәтлек тоямы менә бер кыймылтап чыгып кергәч, шуның янында тынычланып, рәхәтләнеп кергән шикелле тоела минем өчен. Ат элек-электән татар кешесенең аерылгысыз юлдашы булып саналган. Алай гына да түгел, 23 төрле халыкта ат изге хайван булып санала. Атларның дәрәҗәсен күтәреп, без милләтебезне дә саклыйбыз. Беренче ноябрьдән башлап 18 яшы тулган егетләр көзгү чакырылышта армиягә алына башладылар. Саба һәм Теләче районнарыннан шундый повестка чакырулар алган чираттагы төркем хәрби комиссариаттан бу атнада башкалабыз Казанга юл алды. Аларны озатуда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Әлфия Мөбарәкова сөйли. Элек-электән ватанга хезмәт итү изге, саваплы эшләрдән саналган. Менә шушы хакыйкатьне 18 яшы тулган егетләребез бик дөрес аңлыйлар. Язын һәм көзен дәүләтнең катгый таләбе буенча алар армиягә бара. Ноябрь иртәсе. Сәгать 4:30. Саба әле уянып кына килә. Ә менә хәрби комиссариат янында җанлылык. Биредә төрле авыллардан машиналарга төялеп яшьләр килә. Элекеге кебек гармун тартып, чиккән кулъяулыкларга уралып, җырлап урам әйләнми алар. Тыныч кына, кыю һәм егетләрчә. Илдәге вазгыятны аңлап, җилкәгә төшкән авырлыкларны бергә күтәрәләр. Солдатка китәләр. Армиягә китәсе егетләрне хәрби комиссариатта эшләүчеләр үз итеп каршы алалар. Әңгәмәләр үткәрәләр, тән температурасын үлчиләр, үзләре белән алып килгән әйберләрне карыйлар. Барысы да катгый канун буенча, хәрбиләрчә. Рауя Фаттахова 47 ел буе армияга чакырылучылар бүлеге начальнигы булып эшли. Үз эшен зур бирелгәнлек белән башкара. Мин аларны үз балаларым кебек күрәм. Киңәшләремне бирәм.
Илебезнең төрле хәрби частьларына озатканда үз кыйблагызны югалтмагыз, сүз тыңлагыз, батырайып китеп кирәкмәс гамәлләр кылмагыз дигән. Ә инде солдат хезмәтен тутырып кайткач, егетләр килеп рәхмәт әйтеп китәләр. Шунысы бик тә сөендерә ди Рәүя ханым. Армияга китүчләр арасында иске Икшермә улы егете Рәсим Гәрәев та бар. Аның белән дә сөйләштек. Сөйгән кызы Азалия, әнисе, әтисе, туганнары озатырга килгән. Мин апа камерага сөйләмим, ияме ди ул. Аңлашыла егет сүзе. Шушы ук авылдан Радик Шәмсетдинов та бар. Ул үзе Лениногорский районында туып үссә дә, соңгы елларда иске Икшермә авылында әбисе тәрбиясендә гомер иткән. Я считаю, что все юноши моего возраста и старше должны отдать свой долг отчизне и прослужить этот год достойно. Иң кадерле кешеләреңә сәлам әйтә аласың. Әти-әниләргә, да и вообще всем родным, вот, чтобы не беспокоились, потому что все будет у нас хорошо, вот. Теләшә районының Шәткә улы егете Ринас Кыямовны, әнисе Венера, әтисе Нияз туган-тумачалары озаты килгән. Ул армияга теләп китәм ди. Армияга китәсен мин әзерләнгән инде көзгә дип. Мобилизация булган аркасында бер айга чигерделәр генә. Шул вакыт булай төгәлен инде мин ноябрь башында белгән идем. Кайчан китәсем. Ничек кәйфләр? Кәйф яхшы. Әзерләнеп барган. Үз теләгем белән шушы вакытларда булган шул заманда үз илеңне сакларга кирәк, яратырга кирәк. Мин шулай уйлыйм. Бүген кемнәр озатырга килдесең? Әти-әниләр дә, туганнар. Күп түгел инде. Ә сезнең гаиләгездә менә армиядә булган кешеләр бармы соң? Бар, барсы да инде бөтен иратлар безнең семьяда армиядә булган. Мин бабай 4 ел ярым служит иткән. Флотта. Әтиләр инде 2 ел. Шул. Ул һәрбер иратның долг инде перед отечеством. Шәмәрдәннән Максим Смирнов, Михаил Карамышев, Данил Вәлиев, Мишәмбаштан Дмитрий Нигматуллин, Иштуганнан Дамир Николаев, Сабадан Дамир Абдуллиннар солдат хезмәтенә җитди әзерләнгәннәр. Профориентация бүлеге начальнигы ярдәмчесе Айгөл Ганиева, фельдшер Илхамия Сагитова, призывниклар белән эшләү бүлеге начальнигы ярдәмчесе Гөлнара Маниховалар армияга китүчеләргә һәрвакыт хәер хаклы. Алар егетләрне матур теләкләр белән озаталар. Безнең инде бүгенге көндә көзгә чакырыш кампаниясе дәвам итә. Үз күңел торган егетләребез безнең барс армияга теләп бара. Бүгенге көндә безнең президент көннәдәген алар да шын күңелдән менә аларга кауспаган бәйрәмәтә битәсе килә инде. Егетләр безнең исән сау гына матур итеп хезмәт итеп кайтсыннар дип ышанып калабыз. Һәм инде аларга барсаң сабырлык, түземлек теләп калам. Чтоб все вернулись домой живыми и здоровыми, Аллаһ. Без хәрби комиссариатта егетләр һәм анда эшләүчеләр белән мәш килгән арада Казаннан зур иркен ап-ак автобус килүе хакында хәбәр булды. Егетләргә автобус янына чыгып тизелергә дигән команда бирелде. Истәлеккә фотога төшү, автобуска утырып тәрәзәдән кул булгап улы юлга кузгалу һәр кемнең күңел кылын ширтә торган мизгел. Ә безгә ныклык килешә. Армия сафларына озатырга килдек менә. Исән сау әйләнеп кайтырга язсын балаларга бөтенесенә дә. Монда бүген китәсе барлык балаларга да исәнлек, саулык, исән сау, тыныч хезмәтләрдә генә хезмәт итеп кайтырга язсын аларга. Исән сау булсыннар инде. Без дә аларны исән сау булып каршыларга язсын. Барыбыздагын исәнлектә күрешергә насыйп булсын барыбызга да. Билгә кайыш тагу гына солдат булу дигән сүз түгел. Районыбыз, әти-әниләрегез, якыннарыгыз йөзенә кызыллык китермәгез. Бирешмәгез. Хәерле юл сезгә, егетләр. Халыкның иминлеген, тынычлыгын саклау юнәлешендә Эчке эшләр бүлегенең участок инспекторлары көндәлек кирәкле һәм мөһим эш башкаралар. Аларның хезмәтен олылап, 17 ноябрьдә ил күләмендә участок инспекторлары көне билгеләнә. Безнең иҗат төркеме 6-нчы административ участокта булып кайтты. Толырак киләсе сюжетта.
Участок инспекторлары җәмәгать тәртибен кешеләр иминлеген саклауда үзләреннән лаеклы өлеш кертә. Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының Саба районы бүлегендә барлыгы 12 участок инспекторы эшләй. Килдебәк, Мише, Нырты авыл җирлекләре кергән 6-нчы административ участокта полиция капитаны Айгиз Сибагатов хезмәт куя. Арчада техникум тәмамлагач 2012 елдан хезмәт юлын сержант булып башлый ул. Оннан соң Казан юридик институтында югары белем ала. Халык төрле сораулар белән килә. Хәзерге вакытта безгә именно сораулар булгалый. Хәзерге вакытта менә машинство артып китте, безнең машинство буенча киләләр. Безнең шундый ситуация туганы, нишәргә була безгә дип инде. Без аларга үзебезнең яктан юридик ярдәм күрсәтәбез, үзебезнең киңәшләрне бирәбез. Халык белән шу яктан эшлибез. Яңадан безнең эш дәврендә төрле безнең эш сәгатен дип менә халык аны читтән карап күреп тора инде. Эш сәгате безнең определенный түгел. Иртә белән дә чыгарга мөмкин, без кич белән дә эшләргә мөмкин, без төрле менә кич белән дә чакыртулар булгалый. Иң күп чакырту очраклары инде безнең шул семейный идә булган тәртип бозу очраклары буенча чакыртулар инде анда килгән вакытта административ правонарушениялар хайраны ул исерек хәлдә урамда йөрүләр инде андый очраклар күбәя. Хәзер яңадан менә семейный дебашлар дип әйтеп китәбез без аны идә тавыш чыгаручылар андый случайлар күбәя. Менә хәзерге вакытта килгәндә андый случайлар кимеде хайран гына. Инспекторга халык үзенең борчу мәшәкатьләре белән мөрәҗәгать итә. Соңгы араларда бигрәк тә телефон мошенниклары арткан. Розалия Җиһангәрәеваның телефонына да таныш түгел номердан шалтыратып кредит тәкъдим иткәннәр. Полиция капитаны әлеге ханыма телефон мошенниклары кулына эләкмәс өчен ни эшләргә кирәклеген тагын бер кат аңлатып, тынычландырып чыгарды. Яшүсмерләрне кыек юлга кереп китүдән саклау, вакытында кисәтү чаралары күрү дә полиция инспекторы вазифасында. Участок инспекторы Айгиз Анасович мәктәбебездә еш була. Балалар һәм әти-әниләр алдында һәр даим чыгыш ясый. Бу төрле начар гадәтләрне кисәтүдән зур роль уйный. Безнең кич белән йөргәндә уже безнең сәгатьчә уже 4-тә 5-тә караңгы чыга башлый бит. Siz bu vaqtda ko'z projektlarga barasiz, kish bilan unda Elianda Biboyga barasiz, Ilduslaringizga barasiz, sizning bilan o'zingizda kiyimlarda narsa bo'lga teshadi. Светоотражающий элемент, вот именно ул булырга тиеш сезнең үзегездә. Әлеге һөнәрне сайлаган Айгиз өчен иң әһәмиятлесе көндә кешеләр тынычлыгын, иминлеген кайгырту. Үз гаиләсе өчен аның күңеле тыныч, өенә ашкынып кайта ул. Чөнки әти кешене эш урыныннан бирелгән уңайлы йортында улы, кызы һәм ышанычлы тормыш иптәше көтә. Мин үзем Арча районы Апаз авылыннан. 2011 елда Тимершык авылына кунакка кайткач, Айгиз белән таныштыктан, шуннан очраша башладык. 2014 елда гаилә төзедек. Баштагы вакытта инде иянергә читем булды. Гел эшкә чакырып торалар бит инде. Аннары вакыт узу белән инде ияләштек. Кайчан чыгып китсә дә инде өйгә кайтуын сабыр гына көтеп торабыз инде. Айгизгә дәгән бу эше үзенә бик ошый. Аңа ошагач инде безнең гаиләгә дәгән ошый дигән сүз. Аңа нинди генә эш туры килсә дә инде без аның белән килешәбез. Аның гел ярдәмен тоеп яшибез. Айгиз үз эшен тормыш рәвеше дип саный. Бик сирәк эләгә торган ял сәгатьләрендә ул кечкенә кызы Алиса белән уйнарга да, улы Нурсил белән үй эшләрен әзерләргә дә вакыт таба. Семьяда мине балаларым, хатыным, тормыш иптәшем каршылай инде. Аларга зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы эш вакытында да әйтеп киткәнчә инде мин төрле вакытта чыгып китәм, төрле вакытта эш була, төрле эш була дигән кайсы вакытта иртә белән чыгып китәм, төндә белән кайтам. Шул вакытта да бары алар мине аңлап, өйдә каршы алалар. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәт. Балалар белән мероприятиеләргә барганда, Elianda кружокларга анда барырга тырышам, анда йөргә тырышабыз бергә. Алар белән шул иң беренче әйтеп киткәнчә бит инде главный семьяда теге бер-беремне аңлау бар, аңлау булганда бөтенесе тәртип. Участок инспекторы булып теләсә кем эшли алмый. Моның өчен белемле, сәламәт, сабырлык һәм югалып калмау кебек сыйфатларга ия булу шарт. Барлык участок инспекторларын үзебезнең һөнәри бәйрәмебез белән котлап китәм. Хәзерге вакытта да эшләүче һәм моңарчы эшләп чыккан лаеклы ялда булган безнең шушы участок инспекторларын да котлап китәсем килә. Аларда кырыйда калмасын. Бөтенегезгә дә семья бәхете, эшегездә уңышлар теләп каласым килә. Участок инспекторының төп максаты халык арасында булып кисәтү чаралары алып бару, халыкның тынычлыгын булдыру. Әлеге тынгысыз һөнәрне сайлаучыларның үзләренә дә исәнлек, саулык, иминлек телибез.
Дөньяда һөнәрләр дә, алар белән бәйле һөнәри бәйрәмнәр дә күп. Шуларның берсе хәзерге заманда бик тә актуальгә әйләнгән логопед һөнәре. Календарга күз салсак, логопедлар көне 14 ноябрьдә билгеләп үтелә. Шоколад балалар бакчасының укытучы логопеды Ләйсән Гарипова үз эшенә чын күңелдән бирелгән педагогларның берсе. Кешенең фикерләү коралы һәм аралашу чарасы булып сөйләме тора. Сөйләм үсеше тиешенчә барганда бала 5 яшьләренә ана телендәге авазларны тулысынча үзләштереп бетерә. Ә инде сөйләм үсешендәге кимчелекләргә килгәндә, алар үзеннән-үзе юкка чыкмый, киресенчә авазлар әйтелешендәге ялгышлар вакыт үтү белән ныгый гына бара. Шоколад балалар бакчасының укытучы логопеды Ләйсән Гарипова 2007 елда югары белем алгач, Икшерма урта мәктәбендә укытучы булып хезмәт юлын башлый. Соңрак логопед булу өчен әзерлек курслары үтә. Үзлегеннән дә күп укырга, шөгыльләнергә, эзләнергә туры килә. Үтә дә сабырлык, тырышлык таләп иткән логопед һөнәре турында хәзер инде бу Ләйсән Мөхәррәм кызыныкы дип әйтергә була. Логопед балалар бакчасындагы тәрбиячеләр белән дә кулга-кул тотынышып эшли. Сентябрь айы сөйләм кимчелекләре булган балаларга диагностика үткәрүдән башланып китә. Һәм балалар бакчасының укытучы логопеды Ләйсән Гарипова сабырлыкны юлдаш итеп эшкә тотына. Безнең сентябрь айы башланып китә диагностикадан һәр елны. Үзебезнең бар безнең специальный альбом, нашындай логопед альбомы. Без шушы альбом ярдәмендә зурлар һәм мәктәпкә әзерлек төркеме балаларын һәр берсен карап чыгабыз. Шуннан аваз кимчелекләре булган балалар һәр берсе алына һәм шулардан группа төзелә. Алар кызганычка каршы елдан ел бик күп арталар. Көндәлек алырга була инде 2 баладан, берәр баладан 7-8 баланы алырга тырышабыз инде. Чөнки алар бик күп. Алар аралар. Монда бит инде без уйнап кына утыру түгел, бу тел белән эшләргә кирәк безгә. Сулыш гимнастикалары ясыйбыз. Алар бөтенесе энергиясын ала баланың. Шуңа күрә минутлары күп түгел аның. 2 бала белән дә эшлибез. Подгруппа 3-4 баланы да төшеп эшлибез. Индивидуаль берне генә дә постановка. Теге авазны куйганда инде күбрәк 1 баланы гына алабыз инде. Кирәк. Әти-әниләрдән башка бер ничек тә булмый. Күбрәк вакытын барыбер бала әти-әни янында уздыра. Һәр берсе индивидуаль дип әйтер идем баланың. Кайсы бер баланың бик җайлы чыгып китә. Шул ук бик авыр тоелган аваз бит инде безнең авырдан бирелә балаларга. Бик җиңел генә чыгып китүчеләр бар. Еллар буе менә шунда миңа йөреп, инде булмас ахыры дигәннәрнең дәген кисәк кенә чыгып киткән очраклар бар. Үзе кимчелекләрне төзәтеп булап, вакытында мөрәҗәгать итү кирәк. Безнең инде авылларда, авыл бакчаларында логопед юк бит инде, ләкин андыйларга да мин тәкъдим итәр идем инде. Безнең менә сәләтле балалар мәктәбе базасында ППМС центр эшләп килә. Анда безнең бик тәҗрибәле укытучы логопед Миләүшә Рашитовна балаларны кабул итә. Аңа язылып, килеп, консультациялар алып, аңа йөреп була. Шөгыльләрне оештырганда иң авыры исә баланың теләге булмау. Бу хәләтне җиңү өчен аны кызыксындырырга кирәк. Шуңа күрә шөгыльләрнең нигезендә уен ята. Ләйсән апалары эшендә иң мөһиме балаларның кызыксынуы. Моның өчен төрле эш формалары кулланыла. Без аваз кимчелеге өстендә генә эшлибез. Менә чыгып бетмәгән авазларны чыгару, сүз байлыкларын арттыру балаларның. Шулай ук менә артикуляцион гимнастика бит инде һәрбер органга, мышцага безнең бит инде зарядка ясыйбыз менә. Нәкъ шуның шикелле тел. Тел безнең ул мышца, орган. Шуңа күрә аны артикуляцион гимнастикалар ясамыйча гына баланың кайда менә тиеш һәрбер авазын әйткәндә тел үзенә бер урынны ала. Шул урынны табу кирәк. Балага менә син рын әйтә алмыйсың, давай минем арттан әйдәле рыба кабатла дип кенә, наоборот хужрак эшләргә мөмкин. Чөнки ул я горловой булып китергә может га әйләнергә. Чөнки ул телнең кайда торасын аңламый бала. Иң башта артикуляцион гимнастикадан башларга кирәк. Менә тел өстә тора безнең рын әйткәндә һәм бик көчле һава кирәк. Телнең өче селкенү кирәк бит инде безгә вибрация. Ул единственный бер үзе генә ул безнең вибрант дип атала. Телнең өче селкенү кирәк безгә. Р авазын әйткәндә менә
телнең очы селкенеп тора. Менә шул селкенүгә ирешер өчен бик күп тир түгәргә кирәк инде балалар белән. Өйдә дә менә шул артикуляцион гимнастикалар ясау бик кирәк, бик ярдәм итә. Шулай ук менә юк кына шикелле тоелган бармак чуклары, кул чукларына күнегүләр эшләү бик файдалы. Чөнки инде ул галимнәр тарафыннан доказано, баш миенең эшчәнлегенә, менә шушы сөйләм теленә иң зур йогынты ясау менә шушы бармак чуклары. Менә бәләкәйдән, кичкенәдән 6-7 айлык баладан уже менә шуларны үстерергә кирәк бармак чукларын. Элекке еллар белән чагыштырганда сөйләмендә кимчелекләр булган балалар саны елдан-ел арта бара. Бу экология, бала туганда алган травмалар, гаиләдә аралашуның азлыгы һәм башкалар белән дә бәйле. Сөйләм кимчелеге исә ул кар йомгагы кебек, вакытында белгечләргә мөрәҗәгать итмәсәң, яңалары да өстәлә генә бара. Шуңа күрә дә логопед һөнәренә ихтыяҗ арта гына бара. Бүгенге көндә бик кирәкле һөнәрләрнең берсе. Чөнки бүгенге көндә еллар барган саен балаларның сөйләмендә куелып бетмәгән авазлар шактый. Безнең балалар бакчасының төп максаты балаларны сөйләмдә авазларны дөрес итеп кулланырга өйрәтү, матур итеп сөйләшергә өйрәтү. Мәктәпкә чыгып киткәндә инде бала матур итеп сөйләшә белергә тиеш һәм авазларны сөйләмдә дөрес кулланырга тиеш. Шуңа күрә инде без логопед һөнәрен бик кирәкле һөнәр дип саныйбыз. Бүгенге көндә балалар бакчасында, мәсәлән, безнең зурлар төркемендә генә бик күп сөйләм ягыннан кайбер авызлары чыгып бетмәгән балаларыбыз бар. Рәсем Мөхәррәмне бик яраталар. Эшкә килүгә ул балаларны барлап чыга һәм инде шушы лого группага язылган балаларны индивидуаль эшкә үзенә ала. Укытучы логопед Ләйсән Гарипова үз һөнәре буенча көндәлек эшчәнлектән тыш төрле конкурс, бәйгеләрдә дә даими катнаша. Күп санда диплом, грамоталарда аны тырышлыгы, эзләнүчәнлеге турында сөйлиләр. Балаларны яратып, сөйләмнәрендәге кимчелекләрне бетерү өстендә эшләгән һәм яхшы нәтиҗәләргә ирешкән логопедның хезмәттәшләре һәм әти-әниләр алдында да абруе зур. Бу дөньяга без туганбыз икән, юкка түгелдер. Яңа Мишән авылында яшәүче Зариповлар гаиләсе тормыш шигары итеп җырга кергән шушы юлларны атый. Ил көнгә игелекле һөнәр ияләре, механик һәм укытучы 3 бала үстерәләр. Бар максатлары хәзер аларны зур хәрефле кеше итү. Һәм моңа ирешү өчен әти белән әни бар тырышлыкларын куялар. Ә хәзер матур гаилә турында тулырак без әзерләгән хәбәрдә бергәләп карыйбыз. Иң көчле, иң җылы алкышлар әти белән әнидән, әбидән, абыйдан. Гадәлия кичләрен барысында диванга җыеп, менә шулай концерт куя. Түгәрәктә өйрәнгәннәрен якыннары белән бүлешә. Барысының да күзләрендә ярату, сөенү шатлыклары. Сау сәламәт балаларның янда йөгереп йөрүләре, уку уңышлары олыларны бәхетле итә. Яңа Мишән авылында гомер итә Зариповлар гаиләсе. Әти кеше Дамир Саба мелиорация оешмасында хезмәт куя. 14 ел инде биредә ул механик. Әниләре Гөлнара авылның төп мәктәбендә татар теле һәм әдәбиятыннан балаларга белем бирә. Бу нигезнең иң өлкән кешесе Ракия апа. Аңа быел 80 яшь тулган. Әни йортның тоткасы да, йозагы да ди килене. Иртә белән эшкә чыгып китәбез, кич белән кайтып керәбез. Өйдәге бөтен күз колак булу әни җилкәсендә. Балаларга йозак, күз колак булып тора. Ачык ишектән чыгып китәбез, ачык ишеккә кайтып керәбез. Балаларга күз колак булып торгачтан күңел тыныч, эшлибез. Эштән курыкмау кебек асыл сыйфатларны Ракия апа балаларында үзе тәрбияли. Тормыш аны яшьлегендә бары тик хезмәт белән генә чыныктыра. 21 яшендә Тимошчыктан Яңа Мишәнгә килен булып төшкәннән бирле баш күтәрми бил бөгә ул. Шулай булмый хәле дә юк. 25 яшеннән 2 баласы белән тол калгач, тормыш арбасын бер үзенә җигәргә туры килә. 3 яшьлек һәм 5 айлык 2 улы, сала башлаган йортлары, колхоздагы сыерлары барысы да аның күзләренә карап тора. Үзем инде тырыш булганнандыр инде. Төн димәдем, көн димәдем. Фермадан кайтырым.
Шығып шабарым пішәніне. Малын да сұрадым. Балаларым да тәртиплі болды, Аллаға шүкір. Андай-мындай болып, тіләсә қойда жүрмегеш. Тәртипті балар енді өзлерінше. Мен аларны оқытмадым да, дұрсын әткенде, өзлері тырышып, өзлері оқыдылар алар. Барасы жерлеріне қозанғамын, қойда оқырға кіргемі, ішлергемі, өзлері барып кірді. Мен аларның артынан жүре алмадым бір тамшыдағын. Хезмәт елларының матур нәтиҗәсе Татарстан Республикасының ат казанган терлекчесе исеме. Лайыклы ялга киткән елында иң күп сөт сауган һәм иң күп бозау алганы өчен шулай бүләклиләр аны. Менә шул 5700-ме, 5600-ме, точнысын белмим дә инде хәзер. Шулай сауып алганга бер сыерга, аннары шул 25 сыерга шул 22 бозау алсаң, анда бір бізау берелерге. Бізауда бергеләділер, енді қайран бізаулар да алғаладым енді мен. Шылаттырып, шылағанны да білгенлердір, енді ялғыз болғанша рахмет. Яшьлеге менә шулай авыр хезмәттә үткән ананы бар рәхәте картлыгында көткән икән. Кеше улы Дамир гаиләсендә бик кадерле булып гомер итә ул. Улы малае Данис Алабугада яши, авылга еш кайталар. 5 онык, 1 оныкчык Зариповлар нәсел дәвамчылары. Әниләре, әбиләре аларны бер вакытта да дугаларыннан калдырмый, намазы саен ихлас теләкләрен теләп, рәхмәтен, шөкерен әйтә. Аллаға шүкір, хәзір дүнияның жәннәтендә яшим. Балаларым Аллаға шүкір бик әйбәт, ақыллылар, келінім дә бик әйбәтіме Аллаға шүкір. Шулай иттереп, хәзір жәннәттем инде мин бу тормышымны. Электә мин сау сәламәт булдым, Аллаға шүкір, жүгердем. Ну, хәзерге тормышым картайга шәйбәт инде тагыда. Шулай иттереп, аларның инде хәсрәтләрен генә күргә язмасын дип теләп утырам инде. Гөлнара Дамир Зариповлар гаиләсендә бүгенге көндә 3 бала үсә. Алар барысы да сәнгатькә тартылганнар. Җыр бию буенча талантларын үстерү өчен әти белән әниләре каршылыкларны киртә итеп куймыйлар. Сабага, атнага 3 көн түгәрәккә алып баралар. Алар җырчы булырлар, биюче булырлар дигән максат белән түгел, безнең төп максат кеше арасына чыксыннар, әзрәк аралашырга өйрәнсеннәр, дөньяны күрсеннәр дип. Билгеле, теләмәсәң, әгәр дә бу эшне эшләп булмый. Без аны теләп башкарабыз. Үзем алып барам яки ирем алып бара инде, мин алып бара шулай итеп йөртәбез. Орган чакларда булып куя, ләкин менә балаларның эшендә шушы уңышларын күргәчтен күңел сөенә яңадан канатланып эшләп китәсең. Җырларга яраткан Газиз укуда да алдынгы, инглиз теленнән яхшы өлгерә. Без килгәч вокал дәресенә йөгерде. Җырны әнидән алдым инде, әни җырлый башлагач үзем дә җырлыйсы килеп китте. Хәзерге вакытта мин иртәгә оешкарыладагы конкурска әзерләнәм. Тормышны җыр белән бәйлисе килә. Шуңа күрә һаман да ярым җыр түгәрәгенә. Хәзерге вакытта мин җыр түгәрәгенә 6 ел йөрим. Конкурсларда еш катнашырга тырышам. Олы уллары Гадел Казанда студент. Быел гына Казан федераль университетына кергән. Киләчәктә теш табибы булачак ул. Ә менә Гаделия әлегә кем буласын белми. Шөгыльләре бик күп. Яратып рәсемнәр дә ясый, төсле алмаз ташлардан картиналар да җыя. Аларны өйнең һәр бүлмәсенә элгән. Мин биергә һәм җырларга сабага йөрим. Атнага 3 тапкыр. Кич белән вакыт булганда мин мозаика һәм рәсем ясыйм. Мин гел алганда үзем сайлыйм, әни миңа аны ала. Мин бу рәсемне кухняга куям дип уйлыйм.
Авыл менә шундый талантлы балалары белән өметле. Аларга гомер биргән әти-әниләр үзләре дә авыл сагында торучылар. Биредә төпләнеп калып, нигез корган Дамир да язмышына рәхмәтле булып яши. Олыгаеп кына гаилә корса да, барысы да үз вакыты белән килгән. Авылда калган мөмкинмен. Монда семья курдым инде. Башта инде институтны тәмамлагач, әниләр дә, абзарлар да, ниләр дә тузган инде. Аларны карап чыгасы килде инде башта бар семья курганча. Морсуның белән дә соңарак калып өйләнгәндер инде. Сөйләйтим. Монда маллар асрап, шул семья белән яшәп торабыз. Әни дә исән сау. Өйгә кайтып кергәндә ул безне каршы ала инде. Чыгып киткәндә затып кала. Шулай мотор итеп яшибез. Җырда әйтелгән бит әле, бу дөньяга без тугамыз икән, юкка түгелдер дип. Шуннан да без бу дөньяга килгәнбез, нәрсәдер максатыбыз бар икән. Һәм инде яңадан җырдагыча әллә кем түгелбез, әмма ким түгелбез дип шулай матур гына яшәп яткан көнебез. Эше барның ашы бар, әмәле барның гамәле бар. Зариповларның эшләре дә, гамәлләре дә табын артында уртага салып сөйләшенә. Гаиләнең бергә җыелган бу мизгелләре аларны тагын да якынайта. Яшәү менә шулай, әби кайгыртуы, әти-әни яратуы, самими балачак шуклыклары белән кадерле. Ә хәзер спорт турында. Муниципаль хезмәткәрләрнең мини-футбол буенча республика спартакиадасы кысаларында уеннары булып узды. Ярышлар кичә башланып китте. Уеннар өчен Шәмәрдән һәм Килдебәк мәктәпләре спорт заллары сайланды. Безнең бу кадрлар Килдебәктән төшерелде. Биредә барысы 6 район көч сынашты. Алар Соба, Питрәш, Сарман, Минзәлә, Мамадыш, Балтач муниципаль районнары хезмәткәрләрен туплаган командалар. Соба командасында 7-нче номер астында район башлыгы Рәис Миннаханов үзе дә уйнады. Безнекеләр Питрәшлеләрне 8-0, Сарманлыларны 6-0 исәбе белән җиңделәр. Нәтиҗәдә Собалылар бу төркемдә 1-нче урынга чыктылар. Уеннар әле бүген дә дәвам итә. Бу атна менә шундый яңалыклары белән үтеп бара. Алга таба вакыйгаларның нинди бурылыш алуы безнең киләсе чыгарылышта урын алыр. Сез Соба дуканнары телевидениесе тапшыруларын YouTube каналыннан үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Экранда күрсәтелгән сылтамага мөрәҗәгать итегез. Хәзер кыска вакытлы реклама, алга таба җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.